Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün сөйләшеп китәсе сүзебез әти-әниләребезгә булган ихтирам һәм мөнәсәбәт. Без инде теге атнада күршеләргә булган мөнәсәбәт турында сөйләштек, күрше хаклары турында. Һәм шулай да искә төшереп китәргә кирәк, шулай бит әти-әниләребезгә булган мөнәсәбәт һәм хаклар хакында да. Әлбәттә, бөтенебез беләбез инде әти-әниләрне яратырга кирәк, ихтирам итәргә кирәк. Аларга яхшы мөнәсәбәттә булырга кирәк. Әмма искә төшереп китү, мөхтәрәм кардәшләр, бер дә зыянлы булмас. Чөнки кешенең шундый гадәте бар, оныта торган. Кеше оныта чыннан да. Кай вакытта искә төшә, инде берничә көн әниебезгә, әтиебезгә шалтыратканыбыз юк икән. Кай вакытта искә төшеп куя, әниебезнең әтиебезне күптән кочаклаган юк икән. Матур җылы сүзләр әйткән юк икән, бүләк биргән юк икән. Күптән инде алар янына кайткан юк икән. Күптән дигән сүз, мөхтәрәм кардәшләр, ул теге еллар кирәкми аңа көтәргә, шулай бит. Бер атна булса да, ул инде әти-әниләребезгә бик күп булып тоела. Менә шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, шулар турында бераз искә төшереп, әти-әнибезгә булган мөнәсәбәт турында сөйләшеп китәргә кирәктер. Ибн Габбастан килгән хәдистә булай диелә. Әгәр дә мөмин кеше таң ату белән әти-әнисенә итагать күрсәтсә ди, ягъни иң беренче таң атканнан соң нәрсә эшләргә кирәк? Әти-әнигә итагать күрсәтергә. Әти-әнигә яхшы мөнәсәбәт күрсәтергә кирәк. Әгәр дә шушы иртә белән торганнан соң иң беренче булып әти-әнигне искә төшереп, аларга итагать күрсәтсәң, Аллаһы Тәгалә ул кешегә җәннәтнең ике ишеген ачар ди. Әтисе һәм әнисенә итагать иткән өчен ике ишекне ачар җәннәтнең. Әгәр дә инде әти-әнисе риза булса ул кешенең ди, Аллаһы Тәгалә дә ул кешедән риза булыр ди. Һәм шул вакытта сорап куйдылар, әгәр дә әти-әниләр залим булсалар дамы ди. Ибн Габбас әйтә, хәтта залим булсалар да ди. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы җәннәт ишекләренең ачылуы безнең алдыбызда әти-әниебез аркылы эшләнә. Әти-әниебезгә булган мөнәсәбәт аркылы эшләнә. Иртә белән уянгач, безнең исебездә әти-әниебезме? Иртә белән уянгач. Нәрсә безнең исебездә? Кем турында искә төшерәбез беренче булып? Әти-әнигә шалтыратып аларга кирәк дипме? Әгәр өйдә булсалар, ашышлары, чәчләре килми микән? Берәр нәрсә кирәк түгел микән? Хәлләре ничек икән дип искә төшерүме безнең уебызда таң атканнан? Бик сирәк кешенең генә алай була, шулай бит. Әгәр дә кеше әти-әнисен искә төшерсә, әти-әни хәлләрең ничек? Хәерле иртә, берәр нәрсә кирәк түгелме дип искә төшерсә, һәм аларга итагать кылса, Аллаһ Тәгалә ул кешегә җәннәт ишекләрен икесен ачыр ди. Хәтта залим булсалар да ди. Бик күп кеше сорау бирә. Минем әти-әнием начар кеше ди. Эчәләр ди, әти ди, әни ди, сүгенә ди. Безне яратмый ди. Кайберсе әйтә, ташлап китте ди. Менә монда ятимдәр дә бар безнең залда. Әти-әни безне яшь кичкенә чакта ташлап китте ди, калдырып киттеләр ди. Хәтта аларга дамы ди. Ибн Габбас әйтә, хәтта аларга да ди. Залим булсалар да ди. Начар булсалар да ди. Сиңа начарлык эшләгән булсалар да, тәрбия бирмәгән булсалар да, хәрәм ризык ашаткан булсалар да, дингә өйрәтмәгән булсалар да. Хәтта алар мөселман булмаса да ди. Чөнки монда бар шундый кешеләр, әти-әниләре мөселман булмаганнар да. Хәтта мөселман булмасалар да ди. Чөнки алар барыбер әти-әни булып калалар. Һәм инде Ибн Габбас дәвам итеп әйтә, әгәр таң ату белән кеше, мөмин кеше әти-әнисенә итагать кылмаса ди, ул вакытта Аллаһ Тәгалә ул кеше алдында ике тамух ишекләрен ачыр ди. Әти-әнисенә яхшы мөнәсәбәттә һәм итагатьтә булмаган өчен ди. Мөхтәрәм кардәшләр, әти-әниләребез начар булсалар, без аларны сөятергә тырышабыз. Ләкин сөятергә тырышканда аларның ачуын аларга кирәк түгел. Сөятергә тырышу бер әйбер. Ләкин аралашмау, аларның ачуын алу, аларны рәнҗетү, булар икесе ике әйбер. Әгәр дә синең әти-әниң начар икән, ләкин шул ук вакытта син алар бер нәрсә эшләргә кушсалар, авырып китсәләр, бу алар белән араны өзәргә дигән сүз түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Булар икесе ике әйбер. Сөятергә тырышу, киңәш бирү һәм аларга итагать кылу. Икенче бер хәдисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер кеше килеп
шулай ди. Минем дә җихадка барасым килә ди. Инни уридул җихад ди. Минем җихадка барасым килә, Аллаһ юлында сугышасым килә ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Ахайюн абавак", синең әтияң исәнме ди. Ул кеше әйтә: "Исән" ди. Нәгам. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Фафихима фаҗахид" ди. Менә аларга хезмәт кыл, шул булыр җихад ди. Аларга хезмәт кылуың синең булыр җихад ди. Мөхтәрәм кардәшләр, без кай вакытта дини эшләр белән әти-әниебезне шулай ук онытып җибәрәбез. Бик күп бөек кешеләрнең әти-әниләре онытылган хәлдә. Алар җәмгыятьтә матур сөйләшәләр шулай бит. Җәмгыятьтә бик зур эшләр эшлиләр, бик күп хәйрия белән шөгыльләнәләр, бик күп илләрдә булалар. Әмма әти-әниләре аларның онытылган була. Әти-әниләре үлгән икән, мөхтәрәм кардәшләр, бу шулай ук аларга итагать кылырга, туктарга кирәк дигән сүз түгел. Аларның каберенә барырга тиеш. Исән чакта алар янына йөрисең бит. Үлгәч, димәк, аларның кабере янына барырга тиеш. Каберенә барып, тартып, дуга кылып, аларны искә алып кайтырга тиешсең. Бу да аларга итагать. Аларга дуга кылу, аларның каберенә бару. Бу да аларның хәлен белү. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, изге эшләр эшлим дип, зур эшләр эшлим дип, әти-әниләрне шулай ук онытырга ярамый. Икенче бер хәдистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына бер кеше килеп булай ди. Я Расулаллаһ ди. Мен абар ди. И Расулаллаһ, бу дөньяда кем иң хәерле, иң изге кеше ди? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: Уммука ди. Синең әниең ди. Ул кеше сорый: Аннан соң кем ди? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: Уммука, әниең ди. Аннан соң кем ди? Аннан соң да әниең ди. Аннан соң кем дигәч, аннан соң әтиең һәм якын туганнарың ди. Якынлык буенча иң якын туганнарың ди. Мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм 3 тапкыр кабатлый, кем хәерле, кем иң якын, иң изге кеше дигәннән соң әниең дигән сүзне 3 тапкыр кабатлый. Ләкин бу әти кешенең урны дәрәҗәсе юк дигән сүз түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Ислам динендә бөтен нәрсә дә матур итеп кырылган. Мәсәлән, әтинең дәрәҗәсе турында кем сөйли? Әни кеше сөйли. Әнинең дәрәҗәсе турында кем сөйләргә тиеш? Әти кешенең бит вакыты юк. Ул балаларын бик сиәс күрә. Кем сөйли? Сөйли Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә баланы әнисенә бәйләп куя. Бу синең өчен иң изге, иң якын кеше ди. Бәйләп куя. Һәм дә ки, мөхтәрәм кардәшләр, әни кеше үз чиратында баланы бәйләргә тиеш әтисенә. Менә бу цепочкада берәр нинди кимчелек килеп чыкса, бала әти-әнисенә итагать итми башлый. Кай вакытта шулай була бит. Бала әнисен ярата, әтисен яратмый. Яки әтисен ярата, әнисен яратмый. Була шундай чиракларда. Менә димәк, бу чиракта яки диндә кимчелек килгән, яки әнинең тәрбиясенә кимчелек килгән. Бала дөрес тәрбияләнмәгән. Дөрес программа куелмаган балага. Шуңа күрә әти-әнисенә карата аның инде начар мөнәсәбәте барлыкка килгән. Мөхтәрәм кардәшләр, әти кем соң дигән вакытта Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисе бар. Анта ва малука ли абика. Син үзең дә, синең малың да әтиеңнеке дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә. Кай вакытта без әтиләребезгә яки әниләребезгә үпкәлибез. Алар безгә бер нәрсә калдырмады дип. Бер нәрсә калдырмады дип үпкәлибез, шулай. Мәсәлән, квартира калдырмады, машина калдырмады, счет калдырмады банкта. Бу дөньяда нәрсә инде? Мине китерделәр дә, минем берәйберем дә юк хәзер диләр. Әмма, мөхтәрәм кардәшләр, синең бу дөньяда нәрсәң булса да, син әле аны да аларга бирергә тиеш. Син әле аны да аларга бирергә тиеш, әгәр дә алар мохтаҗ булсалар. Әгәр дә алар мохтаҗ булсалар, алардан нәрсәдер өмет итү алу турында син хыялланма. Алар бит сыер түгел, сөт бирергә. Алар бит синең спонсор түгел, шулай бит, биреп торырга сиңа.
Син алардан теге акча капчыгына караган кебек карама. Менә шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям һәм Аллаһ Тәгалә аларны барбер зуйгары зур урынга куя, аларның кем булуларына карамастан һәм сиңа нәрсә эшләүләренә карамастан, мөхтәрәм кардәшләр. Алар барбер сиңа тормыш биргән. Алар булмаса син булмас идең, нәрсә генә әйтсәң дә. Нәрсә генә әйтсәң дә алар булмаса син булмас идең. Әгәр дә син үзеңне шундый яхшы дип уйлыйсың икән, җәннәт әһле дип үзеңне уйлыйсың икән, һәм әгәр дә син җәннәткә чыннан да керәсең икән, моңа да аларның өлеше бар. Әлбәттә, мөселман кешесе бу дөньяга аның килүенә барбер шикле уйлар бар. Кай вакытта җәһәннәм турында укыгач, туганчы тумаган булсаң әйбәт икән дисең. Әмма җәннәткә кергәч, мондый уйлар кача бездән шулай бит. Ярый әле мин дөньяга килгәнмен, шушы ләззәтне, шушы рәхәтлекне мин күрә алмас идем дисең. Һәм шуңа күрә бу дөньяга килүеңнең сәбәбенә дә синең әти-әниең сәбәпле була, мөхтәрәм кардәшләр. Әлбәттә, кай вакытта ул төрле чирак белән булырга мөмкин. Кай вакытта кеше зинадан туырга мөмкин, кай вакытта әтисе ташлап китергә мөмкин, яки әнисе ташлап китергә мөмкин. Кай вакытта сиңа бөтенләй кытышкыч әйберләр ачылып китә, мәсәлән, әниеңнең сине үтерергә теләгәнен яки төшерергә теләгәнен, яки каядыр алып барып бирергә теләгәнен. Шундый әйберләр дә бар безнең хәзерге дөньяда. Әмма мөхтәрәм кардәшләр, дөньяга килүеңә барбер алар сәбәпче булып торалар. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям каты рәвештә буларны безгә әйтеп китә. Инде мөхтәрәм кардәшләр, икенче бер хәдисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Ләу алима Аллаһу анна шәйъан мин ал-хукуқи адна мин уффин ланаһа ан залик." Әгәр дә Аллаһ Тәгалә уф дип әйтүдән дә тагын да әзрәк бер гынахны белсә ди, аны да тыяр иде ди. Әти-әни каршында ди. Әти-әнигә зыян, ни дәрәҗәдә зыян китерергә ярамый. Ничек сөйләшергә кирәк әти-әни белән? Кайбер кеше әйтә, мин әтиемне кыйнамыйм, әниемне кыйнамыйм ди. Кайбер кеше әйтә, мин аларга сүгенмим ди. Әмма аларга китергән зыян минималь рәвештә нинди булырга мөмкин? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, уф ди. Ва ла тaqul lahuma uffin ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Уф дип тә әйтмә ди. Ягъни әти-әниң сиңа бер эш кушты, син уф дидең. Яки карадың да аларга уф дип әйттең. Бер караганда пошел ты димәдең шулай бит. Эшләмим дип әйтмәдең. Туйдырдың инде дип әйтмәдең шулай бит. Без сүз әйтмәдең син. Уф дип кенә әйтеп куйдың. Менә бу да, мөхтәрәм кардәшләр, аларга әйтергә ярамаган сүз булып санала әти-әнигә. Аннан да әзрәк булса берәр нинди әти-әнигә зыян китерү ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр белсә Аллаһ Тәгалә шуның турында ди, аны да тыяр иде ди. Хәтта караган вакытта да, мөхтәрәм кардәшләр, син карашыңны әти-әнигә контрольдә торырга тиеш. Ачу белән карарга ярамый. Ачу белән карарга ярамый. Нәрсә инде тагын, туйдырдың инде, нәрсә инде дигән шикелле. Әти-әни, мөхтәрәм кардәшләр, аларга караган вакытта һәр төрле итагать, йомшаклык булырга тиеш ди. Фәльягмал аку ма ша'a ма ан ягмала фәлән ядхул аль-җанна. Әти-әнисен сүгүче һәм әти-әнисенә зыян китерүче кеше ди. Нәрсә генә эшләсә дә бу дөньяда, нинди генә изгелек эшләсә дә җәннәткә керми ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Бөтен малын таратып бетерсен. Әллә нинди биек эшләр эшләсен, җәннәткә кермәячәк ди. Әгәр дә ул әти-әнисенә итагать кылмаса, әти-әнисенә начар мөнәсәбәттә булса ди. Ләкин шул ук вакытта әти-әнисенә яхшылык кылучы кеше ди, нәрсә генә кылса да бу дөньяда тәмухка кермәс ди. Нәрсә генә кылса да тәмухка кермәс ди. Әгәр дә ул яхшылык, әти-әнисенә итагать кылучы бәндә булса, игелекле бәндә булса. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, капма-каршы ягы шулай бит. Кай вакытта сорап куялар миннән, хәзрәт, нишләп Аллаһ Тәгалә яхшы кешеләрне дә тәмухка кертә? Мәсәлән, кеше яхшы, тыныч, ярдәмчел, әмма аның бөтен гынахы Аллаһка ышанмый. Аллаһка ышанмый. Шундый сорау бирделәр.
Но ул бит кешегә ярдәмчел, ул бит яхшы күңелле кеше. Мин ул кешегә сорау бирәм. Әйтәм, менә уйлап карагыз. Сез әйткән кеше бар, бик әйбәт, актык штанын да салып бирә, бик юмарт, бик ярдәмчел. Ләкин көн саен әти-әнисен кыйный. Бу кеше турында нәрсә дип әйтерсез? Ул җүнле кеше түгел ул ди. Күрдегезме, мен әйтәм. Аллаһы Тәгалә каршында да шулай. Ни өчен бу җүнле кеше түгел әти-әнисенә начарлык кылган кеше? Чөнки әти-әнисе гомер биргән, ризык биргән, караган, баккан, туңмасын дигән, эшемәсен дигән, ә ул аңа начарлык күрсәтә. Аллаһ Тәгалә дә шулай бит, мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһы Тәгаләгә булган мөнәсәбәт безнең әти-әниебездә чаклы. Әти-әниебезгә без нинди мөнәсәбәттә булсак, Аллаһы Тәгаләгә дә безнең шундый мөнәсәбәт, мөхтәрәм кардәшләр. Менә монда параллель бара. Шуңа күрә дә әти-әнисенә итагать кылган яхшы бәндә, ул Аллаһ Тәгаләгә дә яхшы бәндә. Шуңа күрә ул гынаһ кылмый, шуңа күрә ул җәннәткә керә. Менә шушы чагыштырманы, мөхтәрәм кардәшләр, безгә инде онытмаска кирәк. Менә шулай итеп, Аллаһ Тәгалә һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям әти-әниләребезгә булган мөнәсәбәтләр турында шундый безгә хәдисләрен әйтеп китәләр. Инде рус телендә без аны тагын да тулыландырырбыз, Алла бирсә. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим об уважительном, почтенном отношении к родителям. Родители, что интересно, и в арабском языке, и в русском языке имеют один и тот же корень. Валид – это тот, кто родил. Родитель от слова родить. То же самое. То же самое. Это редко бывает, чтобы у двух слов был один и тот же корень, так скажем. И действительно, родитель, если мы посмотрим на это слово, от слова рожать, приводить в этот цвет, так скажем, они имеют очень большое значение для нас. Потому что без них не было бы нас. Как ни крути. Какими бы они ни были, что бы они ни делали, без них нас просто не было бы. Образ наш, внешний облик, наш генотип – это все от родителей. То, что ты такого-то нрава определенного, это тоже от родителей. И поэтому, когда ты не принимаешь своих родителей, ты не принимаешь самого себя в принципе. Ты не принимаешь самого себя. От этого никуда не деться. Поступки могут быть разные, но нрав, внешний облик – это не поменяешь уже никогда. Это идет у тебя от родителей, от испокон в поколении. Поэтому, дорогие друзья, соответственно, и к родителям должно быть такое же отношение, как к себе. Что ты любишь, то же самое и любят они. И даже больше. Любить родителей даже больше, чем себя. Аллах Субханаху ва Тааля в очень многих местах говорит о вере в Аллаха, в Него, а потом почтенное отношение к родителям. Как в одном из аятов Аллах Тааля сказал: Бисмиллахи рахмани рахим, анишкурли вали валидейка. Благодари меня и своих родителей. Аллах Тааля говорит. Благодари меня и своих родителей. Действительно, если посмотрим, многие из нас сами родители. Что же мы делаем для наших детей? Действительно, мы многим жертвуем для наших детей. Мамой и папой тоже. Жертвуем деньгами, здоровьем, временем. Очень многим жертвуем. И хочется получить соответствующее. Но когда наш ребенок нас не слушается, а с возрастом это ослушание, оно становится все больше и больше. В детстве это что? В детстве это максимум тарелку разбить. Куда-то убежать без штанов. В детстве, да? Ты за ним идешь. Ах ты, непослушный, туда-сюда. Это вот максимум, что они могут сделать. Ну, во сне молотком тебя могут ударить, да? Тоже. Такой тоже может быть. Это все как бы несознательно. Но чем старше они становятся, тем больше ты в них разочаровываешься. У них какие-то интересы, они куда-то уткнулись, телефон, в книгу какую-то, да,
телевизор. Когда ты им говоришь что-то, они даже не поворачиваются в твою сторону. Когда ты их зовешь, они не слышат тебя. Пока ты к ним не подойдешь, не дернешь и не скажешь: пойдем, покушать зову же, не работать. И вот это разочарование с каждым годом становится все больше и больше. И тогда к нам приходит понимание, что мы были такими же. Мы были такими же, как и они. И ты начинаешь ценить своих родителей, хочешь им уделять уже больше внимания, больше почтения, а их уже нет в живых. И приходит уже потом разочарование. Ты говоришь: ах, почему же я был таким? Поэтому, дорогие друзья, пока родители наши живы, не поздно это все исправить. Даже когда они умерли, не поздно исправить. Делать дуа за них, ходить к ним на кладбище и любить тех, кого они любили. И поддерживать отношения с теми, с кем они поддерживали. Со стороны отца и со стороны матери. Это все относится к уважению к родителям. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: «Инна лягнаталь валидайни табтарру асла валядихима». Проклятие родителей сушит корень, говорит, их детей. Проклятие родителей сушит корень ребенка своего. То есть, если ты получил проклятие от своих родителей, то тебе счастливой жизни уже не видеть. Никогда. Либо твой род прекратит существовать, либо ты всю жизнь будешь несчастлив, либо у тебя не будет детей, продолжения или же семейного счастья. Если твои родители тебя прокляли, говорит посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям: «Иза гаккахума фаман арда валидайхи факад арда халикаху». Заслуживает проклятия ребенок, если он ослушался родителей. Но если родители довольны своим ребенком, доволен и Аллах Тааля этим человеком. «Ваман асхата валидайхи факад асхата халикаху». Кто рассердил своих родителей, тот рассердил Создателя своего, то есть Аллаха Субханаху ва Тааля. «Ваман адрака валидайхи ау ахадухума фалям ябаррахума дахалян нар фаабгадаху Аллах». И если, говорит, кто-то вырос, и родители еще живы при нем, и он непочтительно к ним относился, то этот человек, говорит, войдет в ад. Это слова посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорит: да удалит Аллах нас от этого. Поэтому, дорогие друзья, мы уже большие, мы уже взрослые. У многих из нас живы родители. Оба или хотя бы один из этих наших родителей. Поэтому наш долг сейчас уже помогать и отдавать. И всячески оберегать наших родителей. Вы посмотрите на их руки. Сколько видели эти руки? Сколько они старались ради тебя, Аболтуса. Растили тебя. И до сих пор еще пытаются тебе помогать. Многие родители за тебя выплачивают кредит, ипотеку, держат скотину в деревне, чтобы тебе было что кушать, чтобы тебе было хорошо. Ты приезжаешь, сумки нагружаешь, мясо, молоко, яйца. Все, очень хорошо. Кило ярым пряльник обкатясың, да? И обратно уже уезжаешь полный. Вот так, дорогие друзья, многие наши родители в таком положении. И так до смерти. И так до смерти. Поэтому праведный, хороший ребенок, он старается ни в чем не беспокоить своих родителей. Наоборот, он начинает уже брать их опеку на себя. Это очень легко. Взять, например, и их квитанцию за квартиру выписать к себе в квартиру. Это очень легко. Квитанция приходит к тебе, ты оплачиваешь, они даже не знают. Почему не приходит квитанция? Почему? Ты говоришь: все нормально. Вы живете здесь бесплатно. Все нормально. Это сложно? Нет, это не сложно. Положить им деньги на телефон. 100 рублей, 200 рублей. Это сложно? Это не сложно. Это не сложно. Даже свозить их куда-нибудь в кафе или в ресторан, это тоже не сложно. Они этого не видели, дорогие друзья. Это люди росли в советское время, всю жизнь свою они работали. Они даже
Не то, что не ели это, они даже не видели этого всего. А ты с друзьями каждую неделю можешь зависать в каком-нибудь из этих ресторанов или кафе. Поэтому, дорогие друзья, если мы застали своих родителей, то мы должны соответствующе к ним относиться. У посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросили, что из дел самое лучшее? Он сказал, «Ас-саляту аля вактиха», вовремя прочитанный намаз. Потом он сказал, «Бирруль валидейн», хорошие отношения к родителям. И третье, джихад на пути Аллаха. Почтенное отношение к родителям стоит впереди джихада. Хорошее отношение к родителям стоит впереди. Когда ты служишь на пути Аллаха, хочешь что-то сделать на пути Аллаха, ты сначала отрегулируй отношения с родителями. Вот когда тебе это удастся, остальное уже будет иметь какой-то смысл. Один человек однажды пришел к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и сказал, «О Расуль Аллах, поистине, говорит, моя мама при мне, и она состарилась, говорит, при мне, то есть на моих руках. Я ее кормлю, говорит, своей рукой, потому что она не может сама кушать. Я кормлю, говорит, ее своей рукой. Еду, не просто еду привожу, да, там холодильник кидаю и все, а своей рукой, говорит, кормлю ее. Пою, говорит, ее своей рукой, пить даю. И мою, говорит, ее тоже своей рукой. Ноги мою, руки мою, тахарат она берет. И я, говорит, таскаю ее на своих плечах, если куда-то надо идти, потому что она ходить не может. В таком состоянии, да, женщина уже, мама. И говорит этот человек, я, говорит, отплатил ей за добро, которое она мне сделала. Как сын, говорит, я ей отплатил? Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, нет, говорит. Ты даже не отплатил и одной части из 100. Понимаете? Кормит своей рукой, поет своей рукой, носит на своей спине. Ты, говорит, даже одну часть из 100, говорит, даже не отплатил. А что еще можно сделать? Что еще можно сделать? Из этого мы вообще ничего не делаем. Кто из нас кормил свою маму рукой своей? Я не кормил. Кто кормил? Никто не кормил. У нас нет такого вообще. Мы даже своей маме не говорим «я тебя люблю». У татар вообще это не принято на самом деле. Татары это то ли скромный народ такой, то ли грубейший народ. Да, мы даже не говорим «я тебя люблю». Жене можем сказать, иначе кирдык. Да? А маме своей, и они минсини яратамды, да, вот так вот просто сказать, обнять, просто поцеловать, это, я это редко где, в каких семьях видел. Вообще, это не от того, что мы такие, так скажем, плохие. Нет, это у нас от скромности идет. Мы своих чувств стесняемся, мы немножко другой народ, так скажем, да? Мы стесняемся своих чувств, а это у нас в сердце, в душе. Но тем не менее, когда мы просто так скажем, они, мне кажется, просто расплачутся. Если мы своей рукой будем ее кормить, она будет в шоке, мама, да, наша, будет просто в шоке. Что это такое? Что? И вот она скажет, вот что делает ислам с моим сыном. А я-то переживала, что он бороду отрастил, платок одела, ходит, пропадает где-то с кем-то, да? Вот оказывается, что делает ислам с детьми. Руку целует мне, ногу моет. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит, ты, говорит, не заплатил даже одну из 100 части. Но, говорит, ты делал очень хорошее дело. Ты делал очень хорошее дело, говорит. Ты сделал очень мало, но Аллах Та'аля даст тебе много за это саваба. Это мало, говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям. Но саваб, говорит, ты получишь за это много. Однажды один юноша по имени Галькама, вы слышали эту историю, наверное, был хорошим человеком, хорошим юношей. Но он оказался при смерти. И лежал уже, хотел душу отдать Аллаху Та'аля. Об этом услышал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, и послал к нему нескольких своих сахабов. А именно, Биляля, рады Аллаху анху, Али, Сальмана аль-Фариси и Аммара, рады Аллаху анху. Послал к ним их, сказал, навестите его.
Это вообще, друзья мои, уникальный случай, чтобы такая делегация пришла к человеку при смерти. Мы обычно слышим, что наш друг умер после смерти. Да? Когда его уже похоронили, третий день уже прошел, и ты на улице от кого-то услышал, что он умер. Это у нас сейчас такие отношения. У нас сейчас такие отношения. Пророк, саллаллаху послал к нему сахабов, целую делегацию. Сходите, говорит, к нему. Они пришли и видят, Алькама не может сказать «Ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах». Хочет сейчас уже душу отдать, но не может сказать «Ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах». Пришли обратно, рассказали об этом посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Пророк, саллаллаху сказал: приведите, говорит, мне его маму, если она жива. Она жива, привели. И спросил: каков был твой сын? Мама говорит: он был хорошим юношей. Делал много хороших, благих дел, но очень плохо ко мне относился. И я, говорит, недовольна им. На что пророк, саллаллаху сказал: вот из-за этого, говорит, он не может сказать «Ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах». И пророк, саллаллаху сказал: прости, говорит, своего сына, и тогда он войдет в рай. Эта мама говорит: ну как же, говорит, я его прощу, если он был таким плохим? Я, говорит, не могу этого сделать. Сердцу не прикажешь ведь? Тогда пророк, саллаллаху сказал: о, Биляль, иди собери дров, разожги костер, и мы сожжем Алькаму на костре. Эта мама начала плакать: о, Расуль Аллах, говорит, ты хочешь сжечь моего сына живьем, говорит, зачем? Пророк, саллаллаху сказал: ты жалеешь своего сына кинуть в огонь в этом мире, а сама хочешь кинуть его в огонь в том мире, говорит. Вот. Эта женщина говорит: о, Аллах, ты свидетель, говорит. Все, что делал мой сын мне, я ему прощаю. И тогда пророк, саллаллаху сказал своим сахабам: идите, говорит, проверьте Алькаму. Смог ли он сказать «Ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах»? Может быть, эта женщина, говорит, просто слукавила перед нами, говорит, неправду сказала, не простила от чистого сердца. Они пошли, посмотрели, Алькама говорит: «Ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах». С этими словами отдал душу Аллаху Субханаху ва Тааля. И когда пророк, саллаллаху читал джаназа Алькаме, прочитал джаназа, он сказал: о мухаджиры и ансары, того, кто любит свою жену больше, чем свою мать, того, говорит, проклял Аллах. Того, говорит, проклял Аллах. И не будут приняты его фарс и нафль намазы. Дорогие друзья, действительно, как я уже говорил, сколько раз мы жене говорим «я тебя люблю», и сколько раз мы говорим маме. Сколько мы видим жену свою, сколько маму. И сколько мы слушаемся жену свою, и сколько слушаемся маму. Если ваша жена что-то сказала про вашу маму плохое, что с ней надо делать? Секири башка. Да? Что с ней надо делать? Ее надо, естественно, перевоспитывать. Если она невоспитуема, то это ни в какие ворота не влезает. Значит, ты позволяешь ей ругать твою маму. Глупая женщина будет так делать. Очень глупая женщина. Очень глупая, тупая жена будет соперничать с матерью мужа. Это тупая женщина. Вообще я не скажу глупая, потому что это слово не подходит. Тупая жена. Будет соперничать и говорить: почему ты к ней заходишь? Почему ты к ней ездишь? Почему ты деньги ей даешь? Это тупая жена. Будет соперничать. И если мы не воспитаем своих детей таким образом, наших дочерей, чтобы они понимали, что их мужья должны любить маму больше, чем их, жены должны наоборот напоминать: а ты позвонил маме? Ты ее навестил? Она должна брать подарки, идти к твоей матери и сказать: это от твоего сына, даже если ты об этом забыл. Вот это хорошая жена. Вот это хорошая жена. Мы давно перестали быть мужиками. Давно. Вот так ходим за своими женами. Вот так трясемся. Лишь бы скандал не устроила. А мама подождет уже там. Поэтому
Пророк ﷺ сказал, этого человека, говорит, Аллах проклял. У него он на фарс читает, нафиль читает, мечети там, Коран читает на распев. Это все чепуха, это все ерунда. Это все не принимается. Если, говорит, он любит больше своей матери, свою жену. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.